Тапшыруның чираттагы котлау сәламе Иске Кулатка бистәсенә ача. Бүген 30 ноябрь көнне үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен районыбызның батыр егете Едиханов Илнар Наил улы каршылый. Аны онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Зөлфия Расимовна, әтисе Наил Мударисович, абысы Рафаэль Мударисович, сеңелләре Лилия, Алсу, племянницасы Ясмина котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 1990 елның 30 ноябрендә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Едихановлар гаиләсе Зөлфия Расим кызы һәм Наил Мударис улының көтеп алынган зәңгәр күзле уллары Илнар туа. Кечкенәдән үк бар нәрсә белән дә кызыксынучан бала булып үсә. Балалар бакчасына үзе белән космос һәм хайваннар турында энциклопедиялар алып йөртә. Мәктәптә табигый фәннәрне яратып уңышлы килеш белем ала. Яратып экспедицияларга йөри, сокланырлык портфолио җыя. Аның йомшак күңелле булуы хайваннарны яратуда да чагыла. Аеруча ул песи балаларын сөя. Гаиләдә аның белән бар да сөйләшергә ярата. Ул тыңлый белүче әңгәмәдәш, рәхмәтле бала, кайгыртучан абый һәм чын дус та буларак үзен күрсәтә алды. Яраткан улыбыз, ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Син һәр вакыт шундый ук нык, горур, кыю һәм гадел булып кал. Саулыгың синең какшамасын һәм һәр вакыт илһамның синең ташламасын иде. Алдыңа куйган бар биеклекләреңне дә җиңеп чык. Бар гаиләбезнең дә шундый ук олы горурлыгы булып кал. Эшеңдә уңышлар телибез. Бел, без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Улыбызга 30 тула. Үзебез дә таң калдык. Кай вакытта гомер узган, суда яккан тоймадык. Илнарыбыз тулы ир-ат, бар эш килә хәленнән. Горурланып атлый аның сеңелләре эзеннән. Районда да аны барысы танып хөрмәт итәләр. Шулай икән сизелмичә юбилейлар җитәләр. Котлы булсын газиз улым, яшьлек юбилейларың. Көтсен алда бәхет тулы иң олы шатлыкларың. Безнең өчен иң кадерле булган абыебыз, ышанычлы дустыбыз бүген юбилеен билгеләп үтә. Синең бу бәйрәмең иң матур килеш узсын. Күптән күңелеңдә йөрткән хыялың нәкъ бүген чынга ашсын. Эшеңдә дә сине хөрмәт итсеннәр, яратсыннар. Бар яклап, тик уңышлар гына сине әйдәп барсын. Без сине һәр вакыт сагынып, өйдә кайтканыңны көтеп калабыз. Нык саулык, исәнлек олы юлдашың, таянышың булсын. Фәрештәләр үзләре сине бар усаллыклардан, бәла-казалардан саклап йөртсеннәр. Гомере буе шундый ук елмаючан, позитив карашлы булып кал. Әйбәт кәеф сине бер кайчан да ташламасын. Абый дибез, нык яратып, ул сеңелем дип дәшә. Һәр вакытта якыныбыз, безне син тоеп яшә. Теләгебез чын мәхәббәт, ярат да, яратыл да. Син бит безнең кырыш кеше, үзең хәтта алтын да. Музыканы сөеп һәрчак яшәдең иҗат сулап. Гомерең узсын шул юлдан, тик бәхет дәрья буйлап. Рәхмәт, һәр чак безнең өчен олы терәк булганга. Исәнлек, саулык телибез иң яхшы абыйга. Мине нык хөрмәт иткән кадерле энем. Ихластан мин дә үз чиратымнан сине бәйрәмең белән котлыйм. Мин сине үз улым сыман яратам. Синең һәрбер уңышыңа шатланып яшим. Теләгем бер, сине гомер буе бәхетле итеп күрергә. Мин беләм, син бәхетле буласың, тик үзеңне кирәкле итеп хис итә алганда гына. Кирәкле бул, хөрмәтле бул, бәхетле бул алдада. Юбилеең, 30 яшең, иң дәртле яшьлек чагың. Килсен барына өстәлеп, саф булган бәхет тагын. Хөрмәтле Илнар Наилевич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бәхетле булып яшәгез. Хәзерге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Син минем
Беренче сүзләрең, шымыртай күзләрең исләремдә бүгендә. Киләле каршыма, елмаеп һәм гөлеп, кулларыңны тутып. Син тугачта балам, сине кулга алам, бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Син тугачта балам, сине кулга алам, бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Сиңа гына бәхетле бул балам җирдә. Кулларыңны сузып, мең рәхмәтләр укып, киләле яныма. Син тугачта балам, сине кулга алам, бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Син тугачта балам, сине кулга алам, бар кайгылар очты җилләргә.